Башкортостаннан сиктәш төбәктәрдә кош кидеүе сире таралуы теркәлгән. Ошо сәбәпле республикала ветеринар контроль көсәйтелә. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыздың кунагы Башкортостан Республикаһы ветеринария идаралыгы итәкчеһе Азат Йыһаншин. Азат Салатович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, республикаман сиктәш төбәктәрдә кош кидеүе теркәлгән. Кайһы төбәктәрдә һәм күпме нинди осрактар? Сынапта бүген республика өчен был бик зур куркыныч дип әйтергә кирәк. Кош кидеү бүген куанындыра шуны безнең республикага әле был осрак теркәлмәгән. Менә һуңгы ай исендә, даже һуңгы атналарда әйтә килә, менә безнең республика, күрше республика Татарстанда булган осрак бездә бик зур борсуга алды. Ул алдарак бер ике ай алдарак Чиләбе өлкәһендә булган, Чиләбе областында Курган өлкәләрендә, анда усы биргән кошларда, кыргай кошларда һәм дә өйдә кошларда, менә һуңгы булган Мөслим районында булган осрак Татарстан, ул безнең границала бит Бакал районы 10 гына километр торган хуҗалыкта 5 мең каз булган, улар хатып алган булгандар. Үрәктәр сит өлкәләрдән без тикшерүсез, бүгенге көндә шул 5 мең казда авырып, төн суккансы меңәрдә бүлә баштагас, мөрәҗәгать иткәннәр ветеринар служба диагноз куйган, бүгенге көндә алар бисяндырылгандар. Шуның өчен без республика үдебез хакларга тиешбез. Бу бик куркыныч авыру дип кирәк. Әгәр дә нимәнән куркыныч, бүтән хайванда, бүтән кошларда авырыйлар, бу кошлар авыруына, кош килүе, урыс әйткәндә птичий грипп, вирусный авыру, 100% үлем осрактар кошларда була. Монда тавыктар да авырып, казлар да, өйрәктәр дә, даже усы биргән кошлар да авырыйлар. Нисек хакланырга һуң бул сиздән? Без республика моның өчен без бүген снап менә күп аңлату эшләре барабыз. Әгәр дә үзебез тик бер ветеринар службаны түгел, халыктың үзеннән кала. Менә бүген без тәкъдим итәбез кошларны кырык тышка сыгармаска, шул ху кошлар байтында казлар, өйрәктәр, ул менә усы биргән кошлар малларда шунда ул бүген югыргамыш шундый авыру. Ноганчы усып киткәндәр аларны барыбер аларның инкубационный период биргәмеш. Шуның өчен читтән урамда хатып биргән кошларда хатып алмагандар. Менә безгә сигналлар килеп тора. Шул Сидеркардан Кургандан, Чиләбенән һәм дә шул Чувашия, Татарстанда булырга мөмкинчелеге бар. Кайда авыру? Менә шул предпринимательләр алар кошларны сыгарып хатырга, судыракка, потому что алар продукцияны алмайлар. И урам буенча суд хакы хатып биргән мөмкиннәр. Шуның өчен булмасын өчен без әйтәбез, халыкка хатып алмагыз. Үзебезнең республика, безнең кормдар итәрдек, кошлар итәрдек. Әгәр дә теләгегез бар икән, ветслужба мөрәҗәгать итеп, ветслужба киңәшләшеп кенә хатып алырга рөхсәт итәбез. И шулай ук менә бүгенге көндә без тәкъдим итәбез, күп кеше бит безнең республика буенча 13 миллион ярым кош итәпләнә. Ул казлар да, шул ук шәхси хуҗалыкларда һәм шәхси хуҗалыкларда 3 миллион ярым. Күп кешеләр бит казларны, өйрәктәрне алып химертәләр дә шул вакытта куялар. Әгәр дә бүгенге көндә теге көннең хуткарын көтеп тормай сыгар хуткыстар бар бит, һәрбер өйдә әйтеп кирәк. Кую эшләрен барга тишебез. Главное сыгарга тиш түгел бит. Кош тавыктарны урамда сыгармай, 1-2 сатна бит машы көндәр хуткансы үзебезнең хакларга тишебез, үзебезнең хуҗалыгыбызны, шәхси хуҗалык мул бүген дөйім хуҗалыкмы, или фермер хуҗалыгымы, машул аурудан. И менә шуның ишеннән куркынысы бар, менә Чиләбе өлкәһендә бит инде 175 мең бер хуҗалыкта күркәләр булган. Күркәләр шул хуҗалыкта сыккан, и бүгенге көндә шул күркәләрне вис яндыралар. Аның бүген решениеһе юк. Вакцина бар, конечно, вакцинаның пока улагарда бит әйтәбез икән, ул эффективность алагарак хуңрак була. Ну, кирмәһен конечно, була икән. Менә калган ауруларга караганда безнең уже регенерация керәбез. Әгәр вакцина итәбез, республикаларына белемчелек бар. Ә без республика буенча бит инде менә безнең казлар, өйрәктәр буенча без Россия Федерациясының беренчесендә тора. Безнең шул йомырткаларда, сидеркарда хатып алар, пелем хуҗалыктарда алар киң таралу алган хошчулыктың бер направление дип. Айрыса бына кайһы райондар хәвеф астында дип әйтә алабыз. Бүген республика буенча әйткәндә аерым әйтеп булмый, куркыныч конечно Татарстан. Сиктәш райондар, Чиләбе ягыннан да
Ул су берген куштардан келип таралгас, ул любой районда барга может. Шуның өчен ул Оренбур ягынан да кергән может. Ул безнең республикага булган авыру түгел. Булды ул бер 3 ел элек шул Татарстан республикасында, шул Чувашия республикаларында, Мордовия, Мария республикаларында безнең республикабыз бул яңа авыру. Шуның өчен бүген үзебездән кала, без үзебезнең республикабызды хаклайбыз икән, бул авыру безгә кергән Без үзебезнең яктан мына шул магазиндарга килгән продукциямны да кертергә мөштәр авыруды. Без мониторинг алып барабыз, мониторинг исследованиялар мына шул күркә мына продукцияда булды икән, или шул Челәбе өлкәсендә, или Карачаев-Черкесия. Бына бер статистиканы әйтәм, безнең Россия Федерация буенча былтыргы елда 5 кенә сорак булган. 3 кенә субъектта. Быел 11 субъектта 75 сорак, 15 тапкырга күбрәк быел теркәлгән авырудар. Әгәр дә ул керә икән, әйтәм, аның котлы бик авыр була. Бөтен республикага хәүефенә тимәк була кушсуларына. Чөнки бит инде ул бүген мына кушчылык ите менән күп кеше туклана бит инде. Әгәр дә мына теге галимдар әйткән мисалга караганда, мына кеше елына 73 килограмм ит ашарга тиеш. Шуның 34 килограммы кош ите бергә. Ул 50%ка якыны кош ите менән. Шуның өчен социаль напряженность тудырга может. Шуның өчен без үзебезне Куркыра кәрәкмәй, үзебез просто профилактик мероприятие алып барырга тиешбез. Бына хатуудагы ит кош продукциялары ничек тикшерелә? Хатуга килгәндә урамда хаты биргән теге язылмаган урындарда хатып алырга кирәкмәй. Магазиндарда ул безнең контрольдә итәргә кирәк. Ветеринар контроль справка үтен тотырга мөмкинчелеге бар. Любой хатып алучы магазин кирә справка бар, ветеринарный сертификаты бармы? Карага тиешә. Базарларда бит инде ярминкәләр бар. Анда безнең мына ветеринарный клеймо ветеринарда карага тиеш. Шуның өчен әйтәм бит, үзебезнең мына һәрбер районда безнең республикабызның ветеринар службалары эшләй. Безнең кылу линия телефоны бар. Әгәр дә хоролларга, бурсан хороллары бар икән, любой вакытта шылтыратырга мөмкинчелекләре бар. Үзебезнең телевизор караучыларның без ветслужба һәр вакытта әзербез. Үзебезнең республикабызды авырудан хакларга. Бына шәхси хуҗалыктагы кош кортына кеше нимәгә игътибар итәргә тиеш? Нинди клиник билдәләре бар бу сирдән? Бу әгәр дә сынап килеп керә икән, әйттем бит инде 100% үлем сорагы инкубационный период аның 3 көндән 2 атна хатым булырга мөмкин. Атып алган вакытта әйтерләр сауый вадак авырын дип, самды инкубационный период ул бер атнан да авырга мөмкин. Әгәр дә контакт булган икән, ул сорау үлү сорактар һәм икенче яктан ул башы менән артка китә, тигеләй булай инде аның кикриктәре караерга мөмкин, күзләре хукраерга мөмкин. Көрім ашама баштай, қалтырай баштай, һәм дә уның башка билдәләре бар. Һәм бұл сұрақта һеҙҙең ҡыҙыу линияға мөрәжәғәт итәләр. Мөрәжәғәт итәләр. Яшермәһендәр шул ауыруларга, туҡасив кешеләр ҡурҡалар да, аларҙы яшерәләр, юҡ ул дөрөҫ булмай. Беҙ аны ветеринар яҡтан килеп, ысынлап та ҡарап, ауылдың бөтөн ҡалған поголовьяны күршеләрҙе лә ҡарарға тейешбеҙ. Biz аны дезинфекция үткәрергә тиешбез, әгәр дә булай икән. Ул моның бүгенге көндә аны яндырыу гына бүген авыруды үтерә дип. Ул вирус булгасында бит инде без бүген коронавирусның вирусный болезнь бит инде ул воздушный капель таралырга мөмкин. Шуның өчен без контакт Кешегә хәүефе бармы? Кешегә сорактар бар, тере хайван менән, тере коштар менән, әгәр дә контакт табылганда авыру коштар менән кешеләр кулын юмай, гигиенаны соблюдетмәй икән. Маска керәбез икән, или теге шул кулларды юмайсыз беренеме ашайбыз икән, ул вакытта зыяны бар, куркынысы бар. И әгәр дә ныктап пешерелә икән, температура 60 градус була икән, ул 5 минутта ла үлә уже. Бүген 1 сәгать пешерәбез икән, куркынысы юк. Ну бүгенге көндә тауык итеннән әгәр дә подозрительный урында алагыз икән, алардан шашлык ашаудан или теге коптительдан баш тартырга кирәк. Бына республикала ошондай тикшеренүү эштерин алып баруу үчүн кадрдар жетерлекме? Республикала биздин лаборатория белгистерлер бар, кадрдар жетердик. Республикала биздин мүмкүнчүлүктөрүбүз бар деп айтырга керек. Главное biz birlikte bir-birге айтып, bir-birге ашанып эшләргә тиешбез. Тагыла нинди сирдәр кошларга янау ихтимал? Бына күптән түгел Беләве Турбаслы кошлык фабрикаһында Салман Алата булу сәбәпле зур гына суммага уларга штраф язылды. Бына кошлык фабрикаларына һәм шәхси хозалыктарда бу сирдән ничек хакланырга? Бұл салмонелла сири ул бездә аның ветеринар телендә әйткәндә секундарный инфекция диләр. Ул әгәр дә
мына караудан, әгәр дә отравление сұрақтары була икән, или санитарияктан вакытында тирәктәр тартылмай икән, или вентиляция режимы икән, стресс була икән ул авырусыга, или шул продукцияны ул кышта алмаһа һаклаган вакытта дезинфекциялар вакытта эшләнмәй икән, хуелган сұрақтарда шунда санларга может. Безгә һәр быелгы елдан алып ветеринар өлкәһенә безнең надзор функцияны бездә юк, Россельхознадзор алып барыла бұл эшләрдә. Әгәр дә шул сорак була икән, аны на лабораторный тщательный исследование куялар. Бүген Турбаслы комбинаты бүгенге көндә лаборатория исследование тора. Әгәр дә без моны ныктап пешерә башлайбыз икән, әйттем бит, менә шул температура шул сарманелла утыра һәм калгандарда. Калган авырулар килгәндә, менә Ньюкасл авыруы бар, еще үзәк Россия Федерациясында бар, тоже куркынычтыгы бар. Коштар буенча менә примерно шул авырулар бүген куркыныч хәвеф тудыра инде. Шулай итеп, тамашачыларга дөйем кәңәшләр нимә әйтергә, бундай сирдәрдә нисек үзебезгә республикага индермәскә? Беренчедән, без бер-берегә ышанып эшләргә тиешбез, яшәргә тиеш түгелбез. Икенчедән, менә әйттем бит инде, коштарды бүген тышка сыгарып контакт табырга тиеш түгел. Әгәр дә гайсыбызлар елга коштары ул бит һау коштары дип ябык урында барга тиеш. Әгәр дә сорактар бар икән, күгәрсендәр или тургайлар икән, аларды куркытып, нисектер ябык урындарда корм алыпмы, контакт барга тиеш түгел. Урамда белмәгән кешеләрдән или базарларда кош итендә хатып алмаска, һәм дә шулай ук теге яздырылган урыннарда аларга кормдардыла, әгәр дә ситтән икән, справкалар юк икән ветеринар яктан, тоже алардан кулланмаска. Менә шуларда әгәр үтәбез икән, безгә беринде куркыныч янмый. Янмый. Хәвеф янмый безгә. Әңгәмәгез өчен һеҙгә зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, һеҙгә Башҡортостан ветеринария идаралығы етәксеһе Азат Йыһаншин менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау сәләмәт булығыҙ.